Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Бүген 9 яшьлек Рома Троицкийның авыру тарихы. Церебраль параличтан интегүче малайны тернәкләндерү өчен ярдәм кирәк. Мондый күнегүне Рома беренче тапкыр ясый. Малайның сәламәтлеге белән проблемалар тумыштан соң ук башлана. Игезәкләр Ксения белән Рома сулыш авыруы белән туалар. Кызны тугачта өенә җибәрсәләр, малайга пневмония диагнозын куялар. Соңрак Рома үсештә артта кала башлый, башында авырлык белән генә күтәрә. 1 яшендә табиблар аңа церебраль паралич диагнозын куя. Конечно, я боялась, что... Мин барысы да барып чыкмас дип курыктым. Кайдадыр мөмкинлекне кулдан ычкындырдык, ләкин үзебезне кулга алдык. Массаж, дәвалау физкультурасы белән даими шөгыльләндек. Терапия уңай нәтиҗәләр биргән. 4 елда Рома зур авырлык белән булса да йөрергә өйрәнгән. Ел ярым элек малайга операция ясатканнар. Арка миенә неостимулятор куелган. Ул баш мие белән идарә итәргә булыша, аяк-кулларының хәрәкәтен җиңеләйткән. Здесь он будет... Әлеге операция нәтиҗәсендә малайның хәрәкәт активлыгы беркадәр артты. Хәрәкәт активлыгын махсус асылмалы системалар ярдәмендә дә көчәйтергә тырышабыз. Югары технологияларны кулланып, классик тернәкләндерү курсын үтәргә дә кирәк. Рома игезәк сыңары белән бергә гадәти мәктәптә укый. Баскетбол һәм йөзүне ярата, бүләкләре дә бар. У нас соревнования. Хәзер Ромага тернәкләндерү курсын узарга кирәк. Ул 335 мең сумга төшәчәк. Гаиләдә андый акча юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып, SMS хәбәр җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.